Кеше китә, җыры кала диләр. Менә шул җырлар яңгыраган сайын киткәннәрнең якыннары нинди хисләр кичерә икән? Без бүген тапшыруда әнә шул киткәннәрнең якыннары белән сөйләшербез. Композитор, виртуоз музыкант, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Марс Андрей улы Макаров 1939 елның 28 октябрендә Биләр районы, хәзерге Норлат районының Шурабатыр авылында туган. 1953 елда гаиләсе белән Казанга күченәләр. Марс Макаров 26-нчы татар мәктәбендә укый башлый. Мәктәпне тәмамлагач, Казан музыка училищесының баян классына укырга килә. Диплом алуга Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә эшкә алына. Соңрак шактый еллар Татар дәүләт филармониясендә концертмейстер булып эшли. Бик күп популяр җырлар авторы. Бүгенге көндә аның иҗатын саклау, үстерү юнәлешендә аның хатыны Фирдания Макарова зур хезмәт куя. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Бүген безнең студиябезнең кунакта билгеле композитор, виртуоз музыкант Марс Абый Макаровның хәләл җифте Фирдания ханым. Фирдания ханым, исәнмесез? Исәнмез. Инде күреп торам, тапшыруны башлаганчы күзләрегез яшьләнде. Чыннан да шулайдыр. Киткәннәрне сагынып яши, аның якыннары. Әйдәгез әле, без күңелсезләнеп утырмыйк әле. Чөнки әйтәләр бит әле, күңелсезләнсәң, андагыларга бик кыен булыр диләр. Күңелле хатирәләр белән уртаклашыйк әле. Тамашачыларыбызга Марс абый турында якынрак сөйлик әле. Марс абыйның балачагы Нурлат төбәгенә барып тышы, ялгышмасам. Шулай бит, әйдәгез әле, балачактан ук сәяхәтне башлыйк әле. Аның балачагы бит авыр сугыш елларына туры килә. 39 елны туа бит инде ул. Гаиләдә икенче бала булып. Ул балай музыкаль гаиләдә үсә. Әнисе җырлый, шулай ук Талиянда уйнаучы була. Әтисе дә бик шул төбәктә иң данлыклы күз уңында булган бик талантлы Талиянда уйнаучы гармунчы була. Әтиләре. Вафат булгач, әтисе Марс битендә хәзер 4 яшеннән менә шушы Талиянга ябыша ул. Инде аны шыгырдата көйләр чыгарга маташа. 5 яшендә инде ул халык көйләрен уйный башлый. 5 яшендә? 5 яшендә, әйе. Ул мәктәпкә кергәнче үк аны әнисе дә әйбәт уйный аның. Әнисе аны алып йөрий, шундый мәҗлесләргә, кайдан инде мәҗлес бар. Авылның булар инде ул вакытта данлыклы дип әйтим инде. Музыкантлары, әйе, әнисе аның җырлый ул. Әниләре аларны алып килә Казанга 3 бала белән. 3 бала белән килеп урнашалар алар. Казанга? Уйлап карагыз, әйе, Сталин үлгән елны үлгәч, ул бит инде март айында үлә вафат була, булар җәйгә күченеп киләләр. 3 баланы, менә уйлап карагыз. Сугыштан соңгы еллар? Сугыштан соңгы 54-нче ел була бу. Балаларымны музыка буенча укытасым килә дип, Казанга алып килә улаларны. Менә шуннан алар фатир алу бәхетенә ирешәләр. Марс Казанга килгәндә 13-14 яшьтә була инде ул. 26-нчы мәктәптә укый, шул мәктәпне тәмамлый ул. Аннан соң ул мәктәпне бетергәнче үк Рәиса Фюллин белән таныша ул. Монда мәктәпкә килеп йөриләр, Ифрат абый белән таныша ул. Ифрат абый хор алып бара мәктәпләрдә. Рәиса абый моның уйнаганын сизеп алып, ул үзенең өенә йөртә башлый. Нотаны өйрәтә башлый. Мин нотаны 17 яшымда танып күрә башладым дип әйтә ул. Менә шушы Рәиса абый аның музыкага китүенең юл башында торган маяк. Ул аны этәрә. Мәктәпне тәмамлагач, шушы сразу нигә музыка училищесына бара инде ул. Рәис абый аны җитәкләп йөргәндә йөри инде. Тайпылышы була аның композиция бүлегенә керергә. Музыка училищесының композиция бүлеген бетермәгән дип, Җиһанов ул бик таләпчән, шундай кырыс характерлы, ул үзе дә бик көчле шәхес композитор бит. Теге ул вакытта бер нинди сәнгатьтә, бер нинди анда ни булырга тиеш түгел, чиста талант, син талант булырга тиеш. Башка нәрсәгә ул юл куймый.
Марс абый бит талант, югыйсә. Талант ул, нәрсә дип, менә аның музыкалары яңа баян уйнау буенча түгел. Җырлар яза башлый бит инде. Ул композитор буларак уланы танымый әйтәсегез килә. Белемгә бәлки алар теген иткәннәрдер. Зуррак таләпләр. Басымарак ясап алар ничектер профессионал күзлектән карап ул бәясен бирәгә. Ну бит әле бу бит чыгып кына килә бит әле. Соңра уланы таныгандыр да. Бер кеше бит әле композитор булып, виртуоз баянчы булып тумый бит әле. Әлбәттә. Уйлап карагыз, беренче курста укыганда музыка училищесында Арам Хачатурянның Кылычлар белән биюен уйный. Менә аның язмасы бар радиода. Бик әйбәт. Ул студент чагыннан уку дәверендә шомарып теге яздырган нәрсә түгел ул. Укый башлаган дәвердә үк яздырган сәре. Биюләр дигәннән, шуннан да ул күбрәк бию көйләре белән кызыксындымы? Менә бию көйләрен уйнау, бию өчен махсус итеп, аның үзенә күрә бер үзенчәлеге бармы аның? Ул беләсезме, аның бөтен теләге, бөтен яраткан шөгыле сүзсез музыка. Ул менә сугыш вакытында, сугыш турында кинолар, ничеганда кларнет, ничеганда скрипка уйный. Бөтен уемны мин фильмдагы музыкаларны, андагы инструментларның яңгырашын тыңлыйдырым ди ул әйтә. Кино карамый, музыкасын тыңлый. Киносына, теге сюжетына алай түгел, но андагы һәр яңгыраган музыкага нинди инструментны ничек уйный, шуңар нитә ул бигрәк тә игътибар бирә. Ул әйтә, нигә ди менә безнең композиторлар гел җыр язу белән, гел җыр белән ди, ничектер сүзсез музыка юк ди, бит башта ди барлыкка килгән бит сүзсез музыка. Көй үзегенә. Көй үзегенә, ул ниндидер инструмент, скрипка булган инде. Шуңа күрә дә ул күбрәк. Шуңа күрә аның бөтен язган әйберләре, музыка училищесын бетереп, ул бит җыр-бию ансамбленә эшкә килә. Насих Вилданов белән икесен алар сразу шундый шкалалар 62 елда тәмамлый, 58 елны 4 ел укып, шунда җыр-бию ансамбленә эшкә киләләр алар. Җыр-бию ансамбленә бию көйләрен яза ул, аның биюләре бар. Эшкәртмәләрдән соң инде үзе махсус яза. Аннан соң инде ул менә нигә Хәсән Туфанның Киек казларының беренче җыры бит. Иң беренче язган җыры ул аның әйе. Ул аны 56 елны акланып кайткач, аның турында тапшыру була радиодан. Үзе укуында ишетә ул аны, үзе укуында ишеткәндә ул аңарга бик нык тәэсир итә. Шул хәлек менә уйлап карагыз, җыр белән шигырь шул хәлек уңышлы нәрсәгә уңышлы була ул. Тәңгәл киләләр. Шигыренә ул шул хәлек ятышлы. Яңа музыкаль язмалар тапшыру көне бар иде радионың. Шунда Хәсән агай үзе ишетеп шаккатып итеп кала бу. Марс Макаров язган кыралы. Кара ничек матур уңышлы җыр чыккан бит. Ай, дип бу моның исе китеп шуна юк, мин бу җегетне табарга тиеш, минем бит әле моннан тышта бит әле шигырьләрем бар. Минем нигә шигырьләргә җырлар язып була икән дип, бу шундый уй белән Марсны эзләп китә, таба, шушы китабын кыстыра. Ярый, мин инде туры килдем, гастрольгә чыккан чак түгел иде, үзем ачтым ишекне, карыйм ди. Хәсән Туфан басып тора. Исем китте. Хәсән абый сезме? Әйе, энем, син Марс
әйдә узыгыз. Шулай торып, шундый җылы атмосфера, шулай торып сөйләшәләр. Ничек булды бу болай, ничек дип инде менә Хәсән абый миннән башта сезнең сөйләвегездә ишеттем. Аннары китабыгыз шулай туры килде. Мин ди энемдә китап алып килдем ди. Менә монда мин ди шундый тамгалар куйдым ди. Сез аңарга игътибар биресез әле дип. Һәм менә шушы Хәсән Туфанның Фатихасы белән бейтергә кирәк бит инде, аны башланып китә, җыр язу. Юк, Фатихасы аның шушы эшкәртмәләрдән башлана. Ә менә үзенең укуында ишеткәч шушы киек казларны, шуннан соң җыр, нәкъ менә җыр буларак. Җыр язу теләге анда киек казлардан башланып китә. Менә шушы билгеләргән шигырьләргә тагын агылада булып агылага яза. Хәсән абыйга шалтырата, бер куплетны сүзләре белән ярты тавышка гына шулай җырлап күрсәткәч кенә. Бу күп тавышка язылды. Хәсән абый менә ни башкарында, әгәр дә ансамбль башкарында тыңласагыз, ул бөтенләй башкача яңгырашта. Былай аңладым, уңышлы язылган дип уларны ошата. Күбесенчә Марсның менә шушы бию көйләре баян өчен, ул бит 66 елны баян өчен эшкәртмәләр җыентыгы чыгара. Ул китабы бездә юк. Бездә юк. Шул чыгу белән таралып беткән библиотекаларга, музыка уку йортларында инде күбесенчә. Менә шушы иҗат белән кайнап, иҗат белән гөрләп яшәгән вакытта сез ничек очрашасыз? Кайда очратасыз? Әти алып кайтты безнең радио алгыч. Аны үзе генә, уларны нитәдер бер айдар эшлидер. Безне кагылганны күрсә безгә эләгәдер аның өчен. Безгә менәргә үрелергә, нитергә җаламый. Ярамыйды. Әйе. Без әнигә әйтәдер, әни шул вакытта концерт була, шәле радионы, әни шәл тыңлыйсыз килә, шулай дип инде. Анда Марс Макар булмый калмый концертта. И сораулар буенча да аның шушы киек казлар дигән җыры, аны тыңлаганда безнең, менә минем үземнең шәхсән тыңла костеннәр чыгадыр шушы җырны тыңлаганда, сулышымны далырга куркадырым. Шуннан соң, Казанга килдек, 8-не бетергәч, монда килгәч концертларга йөрибез, ул концертларда юк. Шундый зур концертларга йөрибез, ул юк. Мин моны күңелем эзли? Юк. Марс Макаров юк концертларда. Шуннан соң хәзер без аның белән нәрсә туйда очраштык. Минем бүлмәдәш кыз аның белгән егетенә кияүгә чыкты. Шунда мин сорадым, нидән теге башка кыздан, анда баянчы бармы? Безгә җырларлык. Бармалы, анда Марс Макаров булды. Дигәсеннән, мәйтәм, бүген булыр микән, мәйтәм, булырга тиешне, бүген дә туй бар бит ди. Шайтырып, без аның белән анда очраштык, шундай аның бик көчле авырганнан соң, шундай стресслар кичергән ул, авырганлыгы йөзенә чыккан иде.
Шуннан соң той мәҗлесе башланды, и мин җырладым Касканатын. Касканатын аның бит вариациясы да бар бит. Әнисенең җырлап җөргән җыры Касканаты. И шуннан буның менә ул ничектер үсеп киткәндәй булды шушы җырны. И таналысына да сала бит. Шуннан хәзер ярар, и җыр артыннан җыр, минем үзем шул концертларда җырлап җыйып торган, минем күбесенчә халык киләр. Шуннан хәзер тәнәфескә чыгабыз инде биергә, урамга. Мине көтеп торабы. Сез нәрсә, нинди музыка бетердегез? Куелдан бетердегез. Мен бер нинди музыка бетермәдем, әйтәм. Бетерергә, укырга кергә исәбем бар иде. Җырчы булып китәргә әйтәм, теләк зур иде. Ләкин минем әйтәм, әти белән әни каршы килделәр. Ул юл белән китә алмадым, әйтәм. Шуннан бик сезнең тавыш мөмкинчелегез, сезнең тавыш багаж сезнең бик зор ди. Сезгә китәргә кирәк булган ди. И сезне бәлки сездән менә дигән опера җырчысы да чыккан булыр иде. Шулай үсендер биҗип бергән булды инде ул мине. Шуннан нәрсә, минем сезгә яраклы, сезгә ниткән тәңгәл килгән, күңелегезгә, үзегезнең характерыгызга туры килгән җырларым бар минем дип. Сезнең белән очрашу буламы? Ничектер сезнең телефонны нәрсә беләме? Элемтәгә кереп булмыймы дип инде. Шуннан буламы әйтәм. Мин тегендә мондай нәрсә башка килми бит әле. Чыннан да минем очрашасы килә, композитор, шундый данлыклы кеше. Мин ул була дигәннән нитеп киттем инде шул хәле. Карам әйтәм, туйга җырый икән шушындый кешеләр дип, әле бит әле нитәбез шаккатып, нитәбез аңарга мөгиббән китеп, ничек шулай булды икән дип, нинди кеше икән ул дип. Беренче күрүдә менә шушы хисләрегезне хәтерлисезме? Беренче күрүдә шадым ул сезгә. Ул бит төрлечә була. Ихтибарда әйтмисә, күрмисең дә, я бер күрүдә инде гашык булдым диләр. Бер күрүдә шадым ул сезгә. Юк, монда гашык булу турында сүз дә юк. Минем шундый виртуоз, данлыклы исеме үк әйтеп тора бит аның кем икәнен, әйме? Менә аның белән янәшә очрашу бит әле ул ниндидер мөгъҗиза дип әйтимме. Анда гашык булу, бу кешегә кияүгә чыксаң, андый нәрсә бөтенләй дә башта юк. Минем ул вакытта йөргән егетем бар, 2 метрлы очучы егетем бар минем. Без аны белән 4 ел очрашкан, йөргән. И моның мин симпатиясын сиздем, сразу сиздем миңа. Сезгә карата? Мин сразу сиздем аны. Сезне эзләп тапты инде соннан. Тойдан соң, 3 көннән соң чыктым мин. Бу миңа тизрәк моның сөйләшәсе килә минем белән. И шуннан очрашасы килә. И шуны мин эштән аларга кайттым, ул мине каршы алды остановкада. И сразу әнисе пианино. Мен баяның күрмәм, пианино иде аларның. Иләренә пианино бар иде. Әнис уни пианинодан идер. Шуннан җырлашып, шәйтабыны хәзерләде инде әнисе. Менә шулы сорашып, мине ничек мин китмәгән музыка буенча, ничек мин нәрсәме шулай инде минем бөтенне сорашып. Миңа ул вакытта инде 26 яшьләр. Мин сезгә теләгегез булса, булыша алам диде ул. Җырларга. Юк, минем әйтәм, миңа бит каршы әти белән яратмыйлар, мин әйтәм, ул юлдан киткән, алар җибәрмәде бит минем әйтәм. Мин әйтәм, музыкучысына бардым мин, баруын. Биреп караганым, имтихан, тарих сөйләй алмадым, орысча. Татар мәктәбе Казанда да татарча бетердем. Тегендә татарча сөйләрлек педагог юк, татарча белә торган. Шайтырып мин специальностьны бирдем. Берсен 4-кә, берсен 5-кә. Ләкин тарихны бирә алмадыгыз. Ләкин тарих сөйләй алмадым. Русча белмәдем. Русча белмәдем, тарихны сөйләргә. Әлбәттә, ул вакытларда бик күпләр менә шушы русча белмәү аркасында уку йортларына киремәгән. Анда яшәшә торган булган күренеш. Һәм менә сез инде таныштыгыз, әнисе белән таныштыгыз. Кайчан өйләнештегез соң? Анда без Ничек булды менә кулын сорау процессы? Ул миңа сразу килгәч, менә шул очрашуда ук миңа үзенең гаилә хәлен сөйләде.
Ул бит ике балалы өйләнгән кеше. Шулаймы ни? Әйе. Мин дә бикән. Ул вакытта өйләнгән, 2 баласы бар иде. 2 баласы бар. Аның инде Алла кызына ул вакытта минем белән яшәгәндә 13-14 яшьләре. Ул бит олы кеше бит инде ул. Миннән 14-15 яшькә олы. Димәк, аның тормышында сезгә хәтлек әле икенче хатын-кыз бар иде. Ул өйләнгән. Беренче иптәше, аның 2 бала, 2 кыз. Әйе. Ул үзенең шул гаилә хәлен сөйләде. Аның белән шулай барып чыкмаганын тормышының. Монда мин сразу аңладым тактиканы. Нинди тактиканы? Менә шулай үзенең миңа мөнәсәбәтен мин анда чыннан да ул мине бик каты уйга батырды ул вакытны. Ләкин вакытта ул аерылмаган иде, ләкин сезгә үзенең мәхәббәтен ул яшәмидер иде. Яшәмиләр иде. Где-то 1-2 еллап яшәмәгән инде ул. Әнисендә баргалап килгәләр менә шулай итеп биргән, балаларны исенә кырына инде. Так 2 еллап ул яшәмидер инде. Аннан соң мин уйга каттым мин бик. Нишлим икән? Ни өчен уйга калдыгыз? Ризалашыргамы, ризалашмаскамы дигән сорау тудымы сезнең алдыгызда? Беренчедән ул мине олы. Аннан соң 14 яшькәме? 14 яшьтән артык, 15 яшькә якын. Аннан соң минем әти белән әни һич тә рөхсәт бирмәс иде. Һәм инде аның менә шушы гаиләсе булуы да киртә булып торгандыр. Гаиләсе, бит инде тормышта була торган инде хәлләр, әйме. Ансы түгел. Мөһим яше олы һәм башка диндә булуы. Сез бик озак уйладыгыз инде бу турда. Бик уйладым түгел, мин вообще җыксыз калдым. Нишлим икән дип. Үзем аңарга да тартылам шикелле. Аны беләсезме, сәнгать, беренчедән сәнгать әле бер үзе күңелгә якын әйме. Икенчедән, моның бик теге язмыш хәерчелек белән үсеп, әйме, әтисез 3 балалар. Мин аларны ул сөйләп күрсәтә хәлләрне. Мин бит ачлыкны күргән буын түгел. Без гомумән минем бит әти, әни, Аллага шөкер, алар олыгаеп китеп бардылар бит инде. 11 балабыз, 11 туган. Миңа ничектер, мин андый кешене бик кызгана идем. Кызгандыгыз сез аны? Мин аны бик кызгандым. Язмышын мин аны бик кызгандым. Ятим үскәнлеге белән, һәм беренче гаиләсе белән уңышмавын. Мин аңарга үземнең бөтен мөмкинчелегем белән, үземнең бөтен барлыгым белән аны бәхетле итеп яшәтәсем килде. Бәхетле итәсегез килде. Менә минем белән бу кеше бәхетле яшәсен дидем мин. Ишеннән да мин аны бер дә арттырып әйтмим. Минем бөтен ним аны кызгану. Һәм егетегезгә сез бу хакта ничек хәбәр иттегез инде? Бернәрсә дә хәбәр итмәдем. Марс белән өйләнешкәч, ул миннән сорашты. Мин әйтәм, менә шушылай, бер общежитиедә без аның белән яшәдек, мин әйтәм. Алар шушылар 3-нче этажда, мин 5-нче этажда. Ел ярым мин яшәп калдым инде общежитиедә. Мәхәббәт белән кияү чыктыңызмы, яисә инде кызгану булдымы күбрәк? Кызгану хисе генә түгел, мине кызгану хисе, минем сәнгатьне яратуыма кызгану хисе өстәлде. Менә аны мин тыңлап үстем бит. Аның менә музыкасына менә ничектер хирсләнеп, шундый менә ничектер аның менә шушы үздереп уйнаулары ничектер җәлеп итте ул мине кичкенәдән. Сез аның иҗатына гашык булгансыз. Мин аның иҗатына иң дөрес аның иҗатына һәм мин аның талантына мөкиббән гашык кеше идем. Менә яши башлагач, ул бит инде яшәү дәврендә бер сәнгатькә мәхәббәт белән генә яшәп булмый.
Сезнең аңа карата мәхәббәтегез шәхескә карата, үзенә карата мәхәббәт яши уянды булып чыгарамы? Мәхәббәт бит инде ул нәрсә дип әйтәм, теге иргә генә мәхәббәтне бит аны ничектер глобаль да бит ул теге мәгънә бирә. Менә шушы иргә генә бит ул ни түгел. Аның үзенә да монда бу теге гомумән алганда аның таланты, аның үзенең кешелеклеге үзе. Сезне әсир итте, гашык итте, яши, шулаймы? Яши. Әти дигез, нәрсә диделәр соң? Әти белән әни алар шок хәлендә калдылар. Шок хәлендә калдылар. Ләкин риза булмый хәлләр Без кайттык, анда уйлап карас, мин хәзер, әгәр дә минем кызым, мин үземнең баламны үземнең урыныма куеп карыйм, миңа ул бик нык нәрсә әйтим. Авыр тәэсир итә иде. Бик шок булыр иде миңа. Сезгә ничә яшь идесең кияүгә чыкканда? Миңа кияүгә чыкканда 1 айдан 27 тула иде. Сез яшьрәк булгансыз. Аңа бит инде алгач, ана 41 яшь. Аңа 41 яшь булган. Әлбәттә, әтиянең хәләтен аңлап була бу очракта. Сез әйтәсез, бик бәхетле итәсем килде дисез. Менә сез аны бәхетле ит алдым дип ошытлыйсыз үзегезне. Бәхетле тормыш, бәхетле булды гаиләбез дип әйтәсезме? Әгәр шундый максатлар белән кияүгә чыккач. Мин бәхетле ит, ул бик теге мин бит авыл кызы. Эштән куркып тора торган кеше түгел. Бөтен мин авырлыкны үземнең өстемә алдым. Мин шундук аңладым, Марс Макаров тормышка сәнгать кешесе бит ул. Аннан инде тагын тормыш китәсең, ул сиңа диван кирәк, шкаф кирәк, нәрсә кирәк, аңарга кирәк түгел бит ул. Синең холодильник бушмы, тулганманда продукция белән аның белән дә кызыксынмый. Синә пешереп куйганмы өстәлгә? Бар, ашарга бар, йокларга урын бар. Теге кирәк, бу кирәк дигән нәрсә тормышта ул анда юк. Мин үземә нәрсә кирәк, ничек, сразу аңладым яны. Монда мен әйтәм, бөтен нәрсә үземә икән. Да. Риза булдыгыз шуңа? Мин аңарга менә мондай нәрсә булды. Яши башладык. Бәрәңге алып кайтал. Мин тегесен эшлим, монысын эшлим инде өйдә, бала кичкенә бит әле. Бер яз көне бу. Бер шиләк бәрәңге алып кайтал, мен әйтәм, шунда нидә аспирантура, хәзер бу вакытта Жданов урамында торабыз. Бәрәңге яз көне баздан бәрәңге чыга, бәрәңге алып кайтал, мен әйтәм. Ул вакытта шиләгә 1 сум 10 тиенме инде, 1 сум, шундый 1 сум 20 тиенме, шулай инде бәрәңгеләр шиләгә. Алып кайткан бу миңа вак бәрәңге утырта торган. Бүтән бәрәңге юк имен янда, мен әйтәм, нәрсәгә моны күтәреп кайттың син, мен әйтәм. Бу миңа 3 сум акча бердем инде. Бу 110 сумлык бәрәңге. Тәмәке тартырга яратты инде. Тәмәкегә акча экономить итеп, бу миңа бәрәңге күтәреп кайткан. Утырып җыладым да, хурлыгымнан. Бар, мен әйтәм, чыгарып ат бу бәрәңгене, мен әйтәм. Сиңа хәзер бәрәңге күтәреп хәзер алып кайттым да чыгарып ташлыйм. Шушы баян уйный торган кулларым белән. Мен әйтәм, всесоюзный конкурска барасың юк? Дидем дә, юк, бу минем белән нитеп тормады алай. Бәрәңгене чыгарып бушаттым да, киттем үзем. Бар, эре бәрәңгеләр дә бар. Әлбәттә. 3 сум шиләгә хурландым, җыладым рәхәтләнеп. Шу бәрәңге өченме? Шу бәрәңге өчен. Менә шуннан инде мин уйладым. Алай икән бу дидегез. Мен әйтәм, имәндә икән чикләү, мен әйтәм. Әлбәттә, иҗат кешесе, алар бит андый дөнья мәшәкатьләре, алар өчен вак мәшәкатьләр, алар бит иҗат белән яшиләр, аларның башлары, уйлары гомумән икенче өлкәдә. Шуңа күрә дә алай булмаса, мин аны шундук аңладым. Шулай икән. Әгәр ул бәрәңге уйлап йөрсә, андый матур җырлар иҗат та итә алмас иде. Кирәк булмады. Мин бөтен мин 35 ел буе яшәдек. Яшәдем мин 35 ел инде. Күпмедер ай, 35 елда.
Менә шул нәрсә кирәк, бу нәрсә кирәк, теге нәрсә кирәк, бу нәрсә әйтер икән, теге нәрсә әйтер икән. Юк, ул минем нәкъ бер сабый бала шикелле булды ул минем. Миңа әйтәләр, нишә син бер генә бала таптың, бер тагын кызың әйттәш тапмадың. Минем Макаров үзе 10 балага тырышлык. Кызыгыз дигәннән тамашачыларга әйтеп үтик инде. Тамашачылар бик яхшы белгән Иделия исемле үзенчәлекле заманча стильдә җырлаучы кызны хәтерлисездер. Бүгенге көндә Америкада яши. Нәкъ менә Фирдания ханымның һәм Марс Макаровның кызы Иделия Макарова. Иделия дигәннән Иделия туган көнне хәтерлисезме? Бу бит инде Марс абыйның 3нче кызы була, шулай бит? Ул мин бала табырга бик теге нитеп ашкынып тормадым. Ул үзе нитте, таләп итте. Минем сиңа ошаган кызым булырга тиеш диде. Ул мине бик яратты бит. Бик яратты. Мин теге элемтәдә авиациядә эшләгән вакытта ул мине күргәләгән икән. Тегендән дә чыкканда. Анда бит инде формадан йөрисем бит инде. Бу татар кызыдыр ахырсы дип ала теге Әлфия Абзалуның гитарисы Кәрим белән сөйләшеп торабыз ди. Куда ты лезешь дип әйтәм миңа ди. Сине күрсәткән инде куда ты лезешь дип әйтәс. Имеш мин андыйларга карамыйм булса кирәк инде. Теге ничектер шундай грубыйрак формада әйткән инде ул моңарга. Юк, мин нитмим, просто татар кызы микән ул шушы хәллек. Матур кыз күргәнем юк иде дип. Ашык булган шул вакытта. Шунда беренче күргәндә, менә шул нидә күргән инде ул миңа теге менә ничектер үрелеп ала алмаслык йолдыз кебек булган инде минең арга. Үзе дә шулай нитте беренче. Миңа җырлап язды бит инде ул. Иделияның ул бик яратты. Малай кайсы да китмәгән Марсның. Аны 2 кызы бар бит. Монсы да кыз булгач, ул сөйгән инде. Сразу минем яңа больницага килгәч, миңа күрсәттем тәрәзәдән. Фирдания бөтенләй сиңа ашаган икән бу. Я Алла, минем сиңа ашаган кызым булды дип. Бик сөйгән инде. Шундый сөенде ул. Миңа ашаган дип, миңа үзенә дә күбесенчә аңар ашаган инде ул. Ашаган сезгә ашаган Иделия чынында. Менә шушы Иделия бит инде минем финансовый институтны бетерде бит инде. Музыка буенча менә җибәрмәдем. Аңарга Марс кичкенә вакытында ул аның бер ние бар, шөгыле бар иде. Минем белән мин нидән авиациядән киткәч редакциягә ялкын балалар журналына килдем эшләргә. Ул күбесенчә минем белән эшкә йөридер әле. Шунда минем белән эшкә килеп, анда бит инде шун беренче том, икенче том дип бу минем янда язып сызгаланып утыра бу. Шуннан феноменаль монда хәтер. Абсолют слух. Тише төзәләте. Дип әйтәдер яңа Марс. Кызым сиңа ул шушы ниләр томнар дигәннән язган әйберләре белән урындыкны куя да, сәхнә ясый, сәхнә курчаклар ясый, киемнәрендә үзе тегә. Безгә үзе язган әйберләреннән шулай курчаклар яза бит, исемнәрен дә табар. Аңа шунда Марсның исләре китте иде. Куямын, вай, фантазия бу безнең кыздар дип. Шуннан без зрительләр булып торабыз инде, икебез дә инде кул чабабыз моңарга, акча бирәбез әле. Бесплатный түгел, театр. Шуны әйтеп, анда Марс аңарга сразу әйтте: "Кызым, сиңа кино артистка булырга кирәк. Син бәлки шул нидән китсәң, юлдан китсәң, бәлки син режиссер да булырың" дип. Без аны белән яши башлаганда 41 яшьлек шундый баянчы, виртуоз музыкант әйме, бернинди исеме юк. Татарстан атказанган исеме дә юк. Ничек инде мәйтәм, 40-тан узып барасың, бернинди нәрсәдә, синең бернинди хезмәтеңдә күренмим микән монда, ничек алай булды ул? Син әле документларын хәзерләле, мин әйтәм, былай булмый бит дип, мин арга
üstünde тұрып документларын тутырттырып, илттердім, бирді. Хәзер мин аның контрольда тутам. Нишеттілер, нәрсә эшлисенең такы документларын? Бардыңмы, белештеңме? Шуннан кайбер көнне грубит итеп тә куядыр ул. Минем шул гынамы ни эшем дип. Шул гынамы дип түгел. Хәзер фатир артына йөри башласаң, нәрсә? Бернин шилин да түгел. Композиторлар берлегендә мен әйтәм син. Әгъза да түгел. Исемең дә юк. Син тәк бер баянчы. Нихәл язган әйберләрең, ничек синең нинди зур популярлык. Демәк, чыннан да бу иҗатка тирән бирелгән кеше аңа исем дә кирәк түгел, бер нәрсә дә кирәк түгел. Бары тик аңа баян бирегез һәм радиодан яңгырап тора, моны яраталар, моны мәҗлескә барсам да, анда бер нәрсә дип әйтәс, аны менә безнең арабызда бүген менә безне шулай дип анда хуҗа кеше менә шулай дип таныштыра. Анда менә шул бер концерт залдагы шикелле тоттынан акыл шабырга үрелеп карыйлар. Бу баса, нитә күрсә, исәннәшә. Шуны белән канәгать. Мине халык белә, мине халык ярата, мине радиодан бирәләр. Моңа шул бетте. Шуннан да ул бит артист кеше өчен алкышлар, тамашачы мәхәббәте, ул бит иң зур бәя. Иң зур бәя. Тамашачы. Тамашачының мәхәббәте ул иң зур бәя. Иң зур бәя. Ансы шулай. Хезмәтеңне бит әле кемдер күрә белергә дә тиеш бит әле. Әлбәттә шулай. Эшлә, теге ишәк шикелле башыңны ебәйме? Сине юк, танымыйлар аны. Исемне хәзер менә шул документларны бирдерттем. Мин сез уйлыйсыз, ул йөрдем аның артыннан. Мин квартира артыннан 7 ел йөрдем. Марс бармакка мин җөрмим, бер нәрсә кирәк түгел, миңа яшәргә шушы җиткән. Бер нәрсә җөрмим, берсендә күрәсендә килми, барасында килми. Ярамый, мин үзем җөрим. Минем яшьлегем бар, сәламәтлегем бар. Йөрим, 7 ел буе йөрдем. Ничә? 87 елдан мин бардым, Мансур Хасанов. Мин киттем аңарга беренче тапкыр унигә тәвәккәлләп, фатир мәсьәләсе буенча. Һәм нәрсә соралды? Исеме нәрсә бармы? Әгъзамы? Юк. Исеме дә юк, әгъза да юк, тегесе дә юк, мысы да юк. Ниндидер фатирны бирү өчен кемгәдер шундый кешегә бирергә кирәк дип әйтергә кирәк бит ди. Татарстан атказанган сәнгать эшлеклесе дигән исем бирелде 87 елның август карары белән, 11 август карары белән. Менә шулай башланды эш. Ничек союзда түгел, Мансур Хасанович әйтә, бер киек казлары белән ул күптәннән профессионал композитор булырга тиешле кеше. Композиторлар берлегенә ни өчен алмадылар? Алмыйлар нәрсәгә? Чөнки училище белемегенә, композицияны бетермәгән. Бу форматка туры килми, язучылар берлегенә. Композиторлар берлеге форматына туры килми. Форматына туры килми, һәм хәтәлләр инде син нәрсәләр, бөтен параметр буенча инструменталь әсәрләр бар, хор әйберләре бар, җырлары, шедевр җырлар барсы дагы. Анда нотадан гына өйләнгән җырлар түгел. Бүген җырлар бетә торган җырлар түгел. Әлбәттә шулай. Менә бүгенге көндә аның җырларын тыңлаганда, сезнең күңел халәтегез? Мин аның күңел халәтем, мин кайсы җыры аеруча сезнең күңелегезне тирбәтә? Бөтен җырларда. Мин вообще-то өйдә җырлап йөри торган кеше, бала вакытымнан. Мин аның белән яшәгәндә дәген. Кухняда ул әле йоклый. Мин әйтәм, менә күрдеңме, Макар, мин әйтәм, мин сине ничек яратам, мин әйтәм, җырлап кына уятам мин сине. Моның ачусы. Менә син йоклаганда баян килеп уйнасам, башы чыгады. Рәхәт булыр микән дим. Әлбәттә, шундый ниләр күңелле моментлар. Әлбәттә шулай. Язмышның әлбәттә кешеләргә карата, фанилыкка карата үз кануннары. Хушлашкан көнегезне хәтерлисезме?
Хушлашкан көн ул минем теге 35 ел яшәгән дәвер күңелдә ул бер төш кенә шикелле. Ә менә моның авыруы, арадан китүе ул бик авыр. Мин аны бер көндә минем җыламый калган көнем юк. Аның минем контактта аның әсәрләре бар. Баян әсәрләре, монда инструменталь әсәрләр, җырлары юк. Шушыларны периодически тыңлыйм. Siz yanında idingizmi gitgende? Үлгәндәме? Ну, 15 елның август айында Татандол больницада ятырга. Башым чыңлый, күңелем булгана, кысасым килә дип, шундый ниләр белән. Минем туган көн 5 декабрь, онда кешеләр янына да чыгып утыра алмады ул. Шул нидән соң парализовать итте аны, уң яктан. Шуннан 14 декабрьдә больницага салдык без аны. Анда менә томография дан соң аның ул миңа шалтырата. Син ди бүген килә ди, синең ди врачлар чакыра, врач чакыра синең ди. Моның дәвалаучы врачы. Синең белән Алла мәйтәм бер нәрсә. Ул әйтте, миндә опухоль, новообразование. Мин шуңа трубкага бастым да, җылый башладым. Өзелеп кетте дип, тагын бу миңа шалтырата. Шуннан мин аңладым, Марс, мин хәзер киләм мәйтәм. Бу декабрь айы битендә мин такси алдым да киттем. Врачлар миңа алар бит нигә язалар, дискага язалар бөтенләйне. Җибәрәләр мине нигә МКДСга, нейрохирургка. Шул нейрохирургка бардым. Бөтенләйне мин сораштым. Ничек моны мәйтәм, последствиясы ничек булыр? Ясатса, ясатмаса мәйтәм операцияны. Ну, 10 ай, 11 ай, бер елга да дип әйтмим, 10 ай, 11 ай. Шуннан минем күземә бер нәрсә күренми башлады. Мин бер нәрсә әйтмәдем. Менә шулай так бер исерек кеше шикелле айкалып, чайкалып чыгып киттем. Результатларны алдым да киттем. Ул ята торган җиргә. Хәзер моны мәйтәм барып, ничек мин ма күренәм инде хәзер шушы хәләттә. Аны күрәм бит әле мин анда барып. Врачларга теге мине берәм дә. Бу врачлар биргән нәтиҗәсен шулай итеп, яра мин үземне кулга алырга тырыштым. Сине мәйтәм, сиңа операция дип әйтәләр, Марс, мәйтәм 11 январьга. Мәйтәм, сине операциягә билгеләделәр, мәйтәм. Шулаймы дип куйды бу. Шуннан ничек соң мәйтәм, бирәсеңме соң мәйтәм, ризалыгыңны бирәсеңме? Уйга калды бу. Шуннан узак тормады, аннан соң 14-тә салдык, без 25 алып чыктык. Менә инде мин больницага салгач, менә йөрүе үзгәрә башлады. Сөйләвендә сөйләме теге сузып, дип теге аңгырашып, сүз эзләгән шикелле итеп менә шулай итеп сөйләшә башлады. Сөйләвендә, сөйләмендә үзгәреш. Алла мәйтәм, бу мәйтәм әйбәткә бармый бит әле. Бу хәзер утыра көндә бер сүз, моныга поздно, бу русчала сөйләшә башлады. Сүзләрем бик аңлашылмый. Мин аңларга тырышам инде. Ашау да хәзер ни түгел. Бик теге юк инде үзгәреш. Яхшы якка юк. Гел артка таба, гел артка таба. Шайтырып. 29-на поздно дип утыра бу хәзер. Опоздали, поздно дип утыра. Шуннан 29 көнне салырга хәзер җыендык. Минем хәлем авыр, кузгала алмыйм дип, бу 29-ны итмәде. Марс ятырга кирәк, все-таки. Яра ятам диде бу. Без моны 2нче көнне иттек, 30 көнне январьда. Так, 3 февральдә моңа операция булды. Айда 12 көн операциядан соң торды.
Җәмгыятьтә, белмим инде, шушы Марсабы киткәч, имеш-мешләр күп булды. Ал тамашачылар да ишеткәннәрдер аны. Форсаттан файдаланып сорыйм әле. Барыбер үлем үкенечсез булмый диләр. Кемдер гаеплесе килә, күңелдән индер барыбер ышанасы килми. Менә бу очракта сезне гаепләүчеләр дә булды. Менә бу очракта. Бу сүз каян чыккан сүз бу? Менә нәрсә белән бәйле бу? Без аны менә туганы бит инде Володя. Менә шушы врач, ясаган врач белән ул, аларның күршесе бит. Агабише поселогында яшиләр. Ул аның белән сөйләшеп без, мин кем белән киңәшләшим? Минем бала Америкада, ул әни әтинең йөрәге выдержит, сал диде ул. Нитмә диде. Действительно, Ходай хәерлесен бирсен, ул да бала Ходайга сыгынып сорый инде. Салырга кирәк, әни, сал дип инде. Мин аны теге туганының ниесен, бу туганының нәрсә мине? Бөтен Татарстан буйлап аның туганнарыннан рөхсәт сорап йөрим инде. Ул минем белән яшәгән кеше, мин бит аны беләм. Аның бөтен сулышына кадәр мин бөтен торышы, бөтен операциягә салуда сезне гаепләделәрме? Әйе. Мин убийца. Операция ясау кирәк түгел дип санадылар. Мин аны, әгәр салмаган булган булсам, салмаган булсам, тагы мен гаепле. Менә аны салган булса, бәлки әле яшәгән булыр иде дип әйткән булыр иде. Бер туганнар шулай. Әйе, үлем үкенечсез булмый, бу сүзне кабатлап әйтәм инде. Киткәннәрнең урыны җумакта булсын, рухлары шат булсын. Ләкин ул калдырган җырлар, без инде тапшырыгыз башында да әйттек бит инде, кеше китсә дә аның җыры кала дип. Шундый матур җырлар калдырган. Марсабый татар халкына. Шуңа күрә әле менә китапларында күпме әсәрләре бар. Әлбәттә, бик бай мирас, шуннан да исключительно бай мирас калдырган шәхес. Аның бит әле Тукай шигырьләре буенча язган, Тукай шигырьләре циклы буенча язган симфоник поэмалар бар. Шутиков җитәкчелегендәге оркестр уйнымының 96 елны Марсның 30 еллык иҗат кичәсендә башкарылды. Халык бик май айында булды, 25 майда. Бөтен анда басып тора, ятып тора да урын юк иде. Шул хәле халык күп булды. Галескар Каменсимдә театрда булды. 30 еллык иҗат кичәсен мин аңа ясадым. Марсан үзе дә белми калды. Һәм шунда ул халык торып, кул чабып анда бик катан яхшы принимать иттеләр, кабул иттеләр. Филармониядә эшләгән кеше. Бөтен тормышын 3-4 айлап вагоннарда яшәп, концертлар биреп йөргән Макаров җыр-бию ансамбленнән хезмәтен башлый. Студент чагыннан нинди генә запислар, язмалар эшләми ул. Әйме, аның бернинди дә югалып кала торган ни юк. Бөтенесе баян буенча да, язган әйберләре буенча да, менә бу сәнгатебез йолдызлары, менә монда, менә шушында нинди шәхесләр бар. Берсеннән дахи. Әлбәттә шулай. Китапны чыгар, бу 11 елда чыкты, монысы үлгән артыннан чыкты. Декабрь айында менә шушы китапны биреп кирип китте больниска. Үлгәч 16 мартта үлде, июнь башында китап чыкты. Иң зур баяны барыбер тамашачы бирә, иң зур баяны. Чөнки Марс Макаров композитор буларак, виртуоз музыкант буларак, һәм бик күп дахи җырчылар белән, шәхесләр белән бергә эшләгән шәхес буларак тамашачының күңелендә яши бирә. Шуңа күрә инде без безнең сөйләшү сүзләребез шундый күп, ләкин вакыт шикле. Рәхмәт бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезгә безнең белән булганыгыз өчен тагын бер кат рәхмәтебезне әйтәбез һәм бер атнадан очрашырбыз. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Исән сау булыгыз.